Көп көз салғайды. Почет грамоты халқыбызды рухлы, иманлы етіп тәрбиелеуге, сәлемет тұрмышты пропагандалауға, ішқабарлықты өстеруге, Түйелес ауылының Айық ауыл республика конкурсында оңышлы қатнашуын тәмин етуге, индірген тос үліші үшін Түйелес ауылы территориал Ямағат Советі рәйісі Нұр Мәсеті имам хатибі Урал Арияға түбегінде Башқұртстан мұсылмандары диния назараты вәкілі Исламбаев Ислам Исрафилұлы. Почет грамоты белән бүләкләнә Сибай калган үзәкләштерелгән китапхана селтәре директоры Искакова Минзәллә Мәгасум кызы. Китапхана белән киләсәктә тыгызрак эшләр бетеп ышанабыз. Менә Баймак китапханаһы ничек эшләр шул дәвергә кимәлгә күтәрелүне теләйбез. Таңгатарова Таңгалу Хәләф кызы, Акбузат бала үстерү үзәге балалар бакчасы мөдире. Кояшкай балалар бакчасы мөдире Фаткулина Зәүрә Баян кызы. Bunun diktatında 6 gruppa, 3'ü Başkurt gruppa. Сибай педагоги колледжі директоры Янбәкова Зәйтүнә Рәхмәт кызы. Иптәштәр, моны турында айрым өстәп әйтер керек. Мына ул үзенең эшен яхшы гына башкарудан башка яхшы эшләй. Шул ук вакытта үзенең коллективының шәҗәрәһен тәрән рәвештә белә, пропагандалай, яшьләргә yetkерә. Мәмәткул Бәдри Мужавирович беренче директорын 100 еллыгын үткәрүгә бик күп көч салды. Бик күп халыкты ялып итте. Һәм яшь буынга шул үрнәктә зур эшләр башкарды. Рәхмәт уга. Байегитова Лилия Хабрахман кызы. Айрулина Гүлназира Дәүләтбай кызы, беренче мәктәп директоры. Иптәштәр, урын түгел, кеше урынды моторлай, бидей. Хайрулина баргас, беренче мәктәптә рух барлыкка килде, безнең. Уга шуның өчен зур рәхмәт. Яшева Грузия Расул кызы, Сибай кала гимназияның башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы. Эшкуар Шаяхметов Радик Шакирян улы. Hürmetli iптәшләр, ошының белән безнең көн тәртибе тамам дигәндәй,
Хәзер 3D форматы кино күрәтәләр бит. Резолюция.